Сәлем, біз бүгін урамда проекттің бинада түшірәшәкбіз. Шыпыртқын айтам, біз бүгін дәу апа абыйларны сұраштырашақбыз. Біздің портретларда кімдер суретленгенін әйтіп бере алсалар, оларға суперприз. Bu Anton Pavlovич Чехов. Нендей әсәрін яратып оқисыз? Вишневый сад. Bu Anton Pavlovich Chekhov indi. Нендей әсәрін яратып оқисыз? Biz аны білесізmi? Bugün de studentlarga da öğretemiz. Osturup Sakharin degan bir kişi oçerki var. No, dramaturg indi o, elbette. Vişnevi satlar başkalarına. Ama da lakin biz аны mene şuşu publisist olarak bir yaratıp vereneviz. Mine bu abıyны. Bu bizning Rus abıyığız. Bizning. Benim şunday isimlerge, şunday naşar iken. Kim iken bu? Hatırım. Çıdan başına familiyası. İsim, әтесінің исімін білерсің бе екен? Anton Pavlovich Чехов. Дұрыс. Кім екен бұл? Антон Павлович Чехов. Yıldız Mingnolina. Нендей әсәрін яратып оқисыз? Şehirler nereden bitmedi? Мұнысы кім екен бұны? Bu indi bizden Yıldız, şaire, bizim çelikli Yıldız Mingnolina. Bir icat bilen gençler yarata. Minde Siz bir yaratasın. taraf tutar hanım icatına. Кім екен бұл? Yıldız Mingnolina. Соңғы тапқыр қашан көріштіңіз әлгі шәхіс білән? Әлеге шәхес белән менә монда өстә күрешкән идек. Ул булган бер гыйнвар я декабрь ахырында. Менә бұл кішіні танырсың екен? Мені танырсыңмы сен еркем? Неужели? Тоғын бір қорап бар әлі. Şunday hatta tanışta turmuşsun. Татар mı, Rus mu? Tatardır. Татардыр, күзліклі. Yazışı mı bu? Әйе, шағира. Yıldız Mingnolina mı bu? Әйе, бірер шығырын еске ала алмайсың ма? Yıldız Mingnolinaның şiirleri, менә хәзердә коллегам белән сөйләшеп тордык. Yıldız Mingnolinaның şiirlerin internetта табу бик авыр. Беренчедән, икенчедән ул хәтта фотога да төшәргә бик яратмый. Шуңа күрә фотосын күргәч тә теге танып та алмадым. Күптәннән күргән булмагач, шиирләрен инде бигрәктер. Бусы Гадел Кутуй дип беләм. Нендей әсәрләрін біләсіз? Гадел Кутуй. Обшированный хатлар. Гадел Кутуй. Әйе, нендей әсәрін яратып оқисыз? Следующий вопрос. Кім екен бұл? Білмейм. Лилия менә син жігітләрдә яхшы разбираться итәсең бит инде, шибәр ме? Шибәр, бихәдер. Бүгінгі заманда бұл кіші болса, кеуге шығар едім. Әлбәттә, мин бу егет артыннан калмас идем, мин аркасын бик шибәр. Кім екенін танымыйсың инде, ме? Менә ниндидер таныш шалымнары бар, ким дип әйтергә дә белмим. Гадел Кутуй бұл, язучы. Бусы Габдулла Тукайга ошаган Итоган Дриматур тел. No, bu şahsın indi bilmeyen kişi Tatar halkında tüm bizim Tatarstan'da da yoktur. Abdullah Tukay'ın da bizim dönemimizde Yusuf Paşa'mız Tatar'ın. Менә бұл шәхескә пародия күрсәтә алмыйсыз ма? Bu şəxəskə parodiya күрсәтелмим, lakin bu şəxs турында берәр nəfis film төшерәсем килә. Шундый изнәп беләсезме? Киләчәккә күчү, я булмаса элеккеге заманнан киләчәккә күчү, я булмаса киләчәктән элеккеге Тукай заманына күчү белән бәйле берәр film төшерәсем килә. Исем фамилиясын ничек була инде? Абдулла Тукай. Бу шибәр җегетне танырсың икән? Абдулла Тукай. Әйдә, Абдулла Тукай. 11-дән 10-га хәтле бал куябыз шибәрлек буенча. Әгәр дә чагыштырсак, Кутуй белән. Әлбәттә, Кутуй монда җиңеп чыгар иде. Абдулла Тукай миңа калса шибәрлеге белән бик аерылып тормагандыр башкалардан. Аның каравы инде писәлек. Монсы кем икән? Бусы Шавкат Абиктимиров. Аның әсәрләре юк, ләкин аның yüzerlegen rolleri var Kamal Tiyatro'nda. Дөрес. Монсы кем икән? Bu Şevket Ağabey Timerov. Şevket Biktemirov. Аха. Kamal Tiyatro'nun Yüzük Taşı legendası дип әйтергә кирәк. Иң танылган роле Элдермештән Элмәндәр спектаклендә уйнады ул. Рәхмәт. Бу кем икән? Мунымы? Элдермештә Әлмәндәрне белмисезме? Актер дип әйтмәкче генә иде. Аха. Исеме ничек икән аның? Шәүкәт абый. Галиев. Кем? Галиев. Юк, Биктимеров. Бусы Алиаскар Әфәнди Камалов. Birinci tiyatr. Монсы кем икән? Bu Galesker Kamal, bu indi Şevket abi işlegen tiyatr. Onun ismini yurtta
Біздің театрның классигі, драматургияда не салушылардың бірші. Sizin yaratgan əsəri. Бірінші театрында әлбәттә. Hamınsı kim ekan? Karim Tinchurин? Yo'q. Yo'q. Bu G'aliskar Kamal. Әйе, birər əsərin xatırlaysızmı? Əsərlərin xatirliyim. Məsələn, Bankrot. Dürüst. Так, bu bizimkine de derdimen tükük. Bu Mıyıqlı abay. hayır. Dərdimənd түгел. Yok hayır. Ne bileyim. Скажи Нур. Ғалиәскәр Камал. Мынсы кем икән? Bu Batullah, Тирләгән. Batullah Нишин Средний. тирләгән икән? Bu büyüşe şuna göre terilegенdir diye bileyim. Исемен әйтмәдегез. Baybulat түгел. Ансы кешесе? Ansı kişisi Nurbek. Әйе, дөрес. Вау, шәшләм хәзер. Мынсы кем икән? Bu Нурбек Батуллаға шаған. Менә бу тирләгән абый кем икән? Ерләгән абый bu Ernst Hemingway diyesi килә, ләкин bu Nurbek Batullah. Безнең алтын битлек лауреаты, монда эшләүче егетебез. Моны Bu беләсеңме? aktör de Galesker Kamal Tiyatro'da oynayan aktör. Аха. Тамам бер уйлап карасак. Bu ne? Valla men mana bit yaxshi bilam, lekin mana Исемен оныттым. ismi hozir men uni qaydan ekanini esimga tushdim. Bu bizning büyüşü. Кем шулай тирли ала? Büyüşü. Әйе. Нуриф. Юк, исеме Нурдан башлана. Нурбек. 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 Фамилиясе. Бик Юк, танылган белмим. фамилия Татарстанда. Батулла. Батулла. Musa Jalil. Әйе, Муса Җәлилнең Кызыл ромашкалар әсәре килә сезгә. Башка. Безнең герой шагыйрь Муса Җәлил. Менә бу абыйны беләсезме? Аха, берәр шигырен 2 юлын сөйләп күрсәт әле. Алар жинап аналарны, балаларны кырга куйдылар. Рәхмәт. Монсы кем икән? Subhanallah. Монсы безнең катлаулырак. Bilmeyim. Белмисез. Yok. Бродский дигән шагыйрьне. Yusuf Brodsky bilem. Аха, беләсез алайса. Kurganına yok. Менә бу абый кем икән? Bu Йосиф Бродский. Дөрес сез беренче аны танучы. Берәр шигырендә бәлки беләсездер әле. 2 Не юлын. выходи из комнаты, не совершай ошибку. Нашим героям юллары бараның. Рәхмәт, искиткеч. Менә Менә бу абый кем икән? Шундай. Я bilmiyorum. Татармы, русмы, чит ил вәкилеме? Bu Milleti. Шаган шул, бүткән кеше Lekin шулай ди. Tatar. Юк. Менә монсы кем икән? Dut indi bu kim bulsan. Сезгә дут дигәч башыгызга нәрсә килә? Иң беренче, ни дисез Дут дигән сүз. ассоциалешә? Менә бу кем икән безнең? Bunu her bizim sınıflar bir yaratıp icatını öğrenirler. Çünkü o popüler blogger. Lakin o özünün şeyini jurnalistikadan başlayan. O spor jurnalisti olarak küp tapşırılar atlayan kişi. Hem bana şu jurnalist icatı anı bloggerlıkta getirip bu dut indi, yürü dut. Anı bir adaklı şimdi hem popüler blogger yasadı. Моны белмәсәгез инде Юрий Дудь. сезгә дә шаганмы шунда бераз ниндидер Ул охшашлыклар? үзенә бик скептически карый. Минем кыяфәтем нигә ошаган дип. Торпеда кавынына ошаган дип. Сез мине аның белән чагыштырдыгыз бик зур рәхмәт. Гафу итегез инде. Менә моны беләсеңдер дип уйлыйм мин. Yürüdü. Соңгы тапкыр качан карадың аның берәр тапшыруын? Навальный bilen. Ничексең сиңа? Ничексең сиңа? Программасы mı? Үзе Дудьмы? Дут. Дудь бик профессионал кеше миңа калса мин аның бүтән интервьюларына карап барам. Бигрәк тә менә безнең илгә кагылышларын. Шулай ук синең фикереңне сорыйсы килә, ничек шибәрме? Йөрүдән нәрсәдер бар анда. Ләкин гадел куты хәтле үк түгел инде, әйеме? Yok. Kanisa Bey Yarulin. Нинди әсәре? Yaral yazmışlar. O Fenis Yarulin. Монысы кем икән? Фәнис Яруллин. Менә монысы кем икән? Bu bizning yozuvchi Шамил Шәүкәт. Юк. Фәнис Яруллин. Buradik, Юлия Акшин, Уфтанма isimli Ебараның пародиясы yok. Yüzüre. Менә шул җырны җырлап та күрсәтә аласызмы бер юлын булса да? Yaz kile de kite, ömür şulay öte. Uftanma, uftanma, Уфтанма. Менә монысы кем икән моның елмаеп утыра? Mana şulay yaşları yarata. Biz indi bu kadar iskiterge tiyişli şahıstı. Onu ben bilemem. Elvin Grey. Үз исеме ничек? Үз исеме. Kara biz ismini unutkamından indi kadar.
Менә бу кем икән? Бу Ерык Элвин авыз. Күптән түгел генә Элвин Грей тормышында бер зур хәл булды. Әйе. Нинди икән ул? Өйрәнде, бөтен интернет шаулап алды. Иң мөһиме нәрсә телисе килә, радикка менә шулай бөтен дөньяны шаулатып өйрәнделәр дә хәзер инде иң мөһиме аерылмасыннар иде. Амин. Бәхет телик аларга. İngilizce dilekler ayrılmağız. Шигырьләрен генә беләм торган. Sen biləsən indi. Мисыр айтып көйләк шундай. Рәхмәт сезгә бик зур. Бродскийны белмәдегез, суперприз булмый инде, гафу итәрсез. Яра, Рәхмәт сезгә бик зур. менә хәзер Катнашуыгыз өчен. исемнәргә ынтыла инде. Юк, сез яшьләрне дә беләсез, белмим дисез тагын. Алда кеше икәнсез. Рәхмәт сезгә. Яра, давай мышлар. Сез бүтән сорауларга да дөрес җавап бирдегез. Суперприз. Хәзер сойлап алыгыз. Монда бик күп ни сойлау мөмкинлеге. Кайсысын аласыз? Менә бусын алырмын. Уртадагысын әйме? Рәхмәт сезгә бик зур. Котлыйбыз. Ура! Суперприз булмый. Бөтенсен дә белә алмадым. А сезнең суперприз бар? Суперприз дә булса, Буламы әми соң? әйтмәгән инде. Шундайым ни әле Юрий проблема. Хан. Сораштыру тәмам. Тану өчен иң катлаулы шәхес ул Иосиф Бродский булды. Һәм инде безнең өчен дә бу бик яхшы. Аны танымагач суперпризларның да күбесе үзебездә калды. Хәзер ашыйбыз.